Хәерле иртә, хәерле көн, хәерле кич, хөрмәтле милләттәшләр! Татар табынына рәхим итегез. Бүген инде без татар халкының йөзек кашы булган ризыгы, зур бәлеш әзерләрбез. Элек менә ул бәлешләрне Каз итеннән, сыер итеннән, бәрән итеннән әзерләгәннәр һәм инде каз, үрдәкнең эче башыннан әзерләгәннәр. Эче башы инде, бавыры, үпкәсе менә шундый тәмле эчке тәмле ризыклары белән. Һәм инде менә без бүген зур бәлешне сыер итеннән әзерлибез. Аның өчен безгә камыры өчен менә 150 грамм сыек май алам мин, менә шулай. 150 грамм сөт алам. Менә шулай әзерләгез әле, бик тәмле була ул. Бер йомырка сытам. Һәрбер хуҗабикә үзенчә әзерли, әмма менә безнең инде һәрбер килгән кунакларыбыз да яраталар. Шулай камырны һәрвакытта шулай басабыз. Һәм инде әз генә шулай шикәр комы салам. Әлбәттә, тоз инде. Зур бәлеш, аның исеме дә бит инде зур бәлеш дип атала. Ул шул ук вакытта матур да булырга тиеш, тәмле дә булырга тиеш, сусыл булып, аш бүлмәсенә тәмле-тәмле исләрен чыгарып, бәлеш пешсә, әлбәттә, һәрбер татар йортында ул инде зур традиция, аны һәр көнне ашамыйлар, аны һәр көнне пешермиләр. Менә кунакларга ул э, мичтән алып табынга кап-кайнар э, кие шулай иттереп табынга бирелә. Менә тышына шулай э, һәрбер әйберебезне салдык. Хәзер инде болгатып җибәрәбез. Һәм он салабыз. Онны инде мин алдан иләп куйдым, сезнең вакытыгызны алмаска. Бик каты булмаган. Камыр басабыз, камыр изәбез. Менә э, күргәнегезчә, мин монда камыр күперткече дә салмыйм, чәй содасы да салмыйм. Әгәр камыр күперткече, чәй содасы салсак, ул бәлеш пешкән вакытта мичтә бит бик озак тора, аның камыры карала, төсен үзгәртә. Шуңа күрә мин инде, без инде төрле раскладкалар белән пешереп әзерләп карадык. Бу инде безнең өйрәнгән менә шундый Тәмле булган бәлешнең камыры. Хәзер менә бында басып бетерәм. Безнең әби мәрхүм безне өйрәтә иде, токмач басарга безне өйрәтә иде. Уңган кешенең савыт кырыенда он калырга тиеш түгел дип әйтә иде. Алар шул ук вакытта безне өйрәткәннәр онның, ризыкның кадерен белергә. Менә тора-тора гына, менә олыгаеп барабыз бит инде, үзебез дә әниләр булдык. Менә шул әбинең сүзләрен э, гел исемә төшерәм. Менә шундый камыр булды безнең. Хәзер мин аны менә Менә карагыз әле, менә шундый йомшаклыкта. Хәзер инде мин аны куна тактада изеп бетерәм. Менә мин уңган килен микән, сынап карарсыз инде. Менә әз генә хәзер монда басып алабыз. Менә шулай. Камырыбызны инде хәзер без ял итәргә куябыз. Ул вакытта без хәзер бәлешебезнең эчлеген әзерләрбез. Менә кулга да ябышмый, шундый йомшак кына безнең камырыбыз булды. Мин инде аны хәзер каплап куям. Менә шулай чиккән әйберләр безнең Элек бит инде әниләр, әбиләр, аның киргесе бар иде, шул кирге белән без дә әле, минем дә исемдә, без инде солдатка китүче, армиягә китүче егетләргә шулай чигә торган идек. Хәзер ул әйберләр бетте инде, кызганычка каршы. Менә шундый әле безнең эшләүче, кул эшләре белән эшләүче халкыбыз, татар халкы бар. Аллаһ Тәгалә аларга да исәнлек бирсен. Камырыбыз шулай безнең ял итә тора, инде без аның эчлеген әзерлибез. Менә мин һәрвакытта да бәрәңгене менә шулай иттереп түгәрәк турыйм. Ул бик тәмле була, бик матур була. Ашаган вакытта да сез аны аннары соң сезгә дә күрсәтермен әле. Менә шулай, ну, ни белән инде менә шулай түгәрәкләп. Бәрәңге түгәрәкләп турала, шакмаклап турамыйбыз. Менә шулай түгәрәкләп турыйбыз. Һәрбер хуҗабикә үзенчә пешерә инде. Менә Мин үзем дә кайда гына барсам да, нинди илдә генә булсам да, без инде мастер-классны бәлештән күрсәтәбез, бәлешне һәрвакыт ул инде тәмле бит аның әле яртылаш пешкәннән соң шулпасын саласың, җиренә җиткереп әзерләгәч, бик тәмле була инде ул. Бәрәңгене шулай монда салып барам. Зур бәлеш булгач, аның бәрәңгесе дә күп инде, ите дә күп. Мин инде кечкенә бәлеш ясамыйм. Менә инде безнең иткә вакыт җитте. Хәзер итне шулай турыйбыз. Итне шакмаклап турыйбыз. Бүген инде менә мин шундый э, итнең майсыз җирен генә алдым, бик йомшак теше, вырезка дип атала инде ул. Ә эченә инде мин тагын сыр мае салам. Кайбер кеше бит инде май ләккәннән соң аны Бик күп кеше ашамый инде майлы дип әйтәсем килә. Шуңа күрә без инде һәрвакытта да шулай әзерлибез. Бик безнең бәлешләребез җиренә генә җиткерергә кирәк. Менә суган, суганны да инде без шапмаклап турыйбыз. Кемдер теләсә, аны миксер аша да чыгара ала. Мин инде шулай ваклап турап җибәрермен. Кайбер гаиләдә бит, мәсәлән, балалар суганны ашамыйлар. Ул вакытта инде менә миксер аша чыгарсагыз әйбәт була. Суган тураганда шулай балачаклар искә төшә. Әби мәрхүм әйтә торган иде. Елата бит инде менә, әле дә күзгә яшьләр килде. Әби әйтә иде, Эй, кызым, суганга еласаң инде, кайнанаң усал була, дия иде. Түзсәң инде, елаганга, суган тураганда, елаганда түзсәң, син сабыр, акыллы килен буласың, дия иде. Менә шулар бар да искә төшәләр. Тора-тора искә төшәләр алар менә шулай, әбиләр, әниләр, аларның әйткән сүзләре, тормышка безне өйрәткән эшләре. Менә, Аллага шөкер, минем кайнанам әйбәт булды. Түздем, суганны тураганда түздем, әзрәк кенә яшь килеп алды да, әйбәт булды. Менә шулай. Һәр вакытта да мин шулай борычны яңа тиелгәнне салырга яратам. Аның шундый исе чыга. Һәм инде кибет киштәләрендә барыбер бит инде ничек кем нәрсә. Яңа тиелгән борычның исе дә аның менә бүтән төрле ризыкка да шулай бик тәме чыга. Менә безнең булды. Без инде аны шулай хәзер менә салабыз. Бер ярты бал кашыклар чамасы менә шулай салдым. Һәм инде мин майны да монда салып җибәрәм. Менә шулай атлан май салып җибәрдек. Һәм инде без тоз өстибез. Һәм фаршыбызны шулай эчлеген әйбәтләп болгатабыз. Эчлек әзер, камырыбыз әзер. Хәзер инде без бәлешне ясыйбыз. Менә безнең камырыбыз. Без аны ике өлешкә бүләбез шулай иттереп. Өстенә һәм әле капларга да кирәк була. Менә шулай. Хәзер инде уклау белән шулай камырыбызны җәябез. Менә Бәлешнең камырын җәйгәннән соң табага куйганда бәлешнең камырын таба кисмәсен өчен әниләр безне шулай Тастымал куярга өйрәткән иделәр. Менә бәлеш ясаганда инде, гөбәдия ясаганда инде. Менә шулай бик тырышып, мин дә шул ысулларны кулланыйм әле. Шулай камырны 1 сантиметр калынлыкта җәябез. Әлбәттә инде ул табадан чыгып торырга тиеш. Шулай түгәрәк итеп. Шулай табаны чамалап карыйбыз. Менә инде ул бит салынып торырга тиеш. Менә шулай. Менә бисмиллахи рахмани рахим. Менә. Нәк әниләр өйрәткән кебек үк әзерлик әле без. Бала чакта күргән кебек үк. Һәм инде шулай фарышны салабыз. Бисмилла рахман рахим. Менә Аллага тапшырып, бәлешләребез ертылмыйча пешсен әле. Тәмле булып пешсен әле. Исән-сау, шатлык белән ашарга насыйп булсын. Балалар белән, гаилә белән, туган-тумачалар белән. Әйе, бәлеш шулай өскә иеп менә инде ул, шулай биек иттереп булырга тиеш. Аның исеме дә бит шулай, зур бәлеш дип атала. Менә шулай салып бетерим әле һәрбер. Менә шулай. Менә бәлешне шулай хәзер инде җыябыз. Менә шулай бекләп барабыз без аны. Менә шулай. Ну, менә, менә шулай чамалап, инде без аны бекләп барабыз. Менә шулай. Хәзер инде безгә өсте кирәк булыр. Хәзер инде шулай өстен ябабыз. Монда инде шулай ертып җибәрәбез без аны. Әле аның капкасы була. Хәзер камырыбызны шулай җәйдек. Аның инде өстен дә бизәп җибәрәбез. Шулай. Хәзер инде Роза чәчәге ясыйбыз. Ул безнең өстен. Аны инде кайбер җирләрдә чыпчык дип әйтәләр, кайбер төбәкләрдә. Менә бездә инде бөке диләр, бәлеш капкачы диләр. Шундый түгәрәк алам. Безгә 4-5 шундый түгәрәк кирәк була. Менә шулай. Менә алты булды безнең. Мин хәзер аларны аерып алам. Һәм берсе өстенә берсен шулай тезеп барам. Менә шулай. Шундый ысулларны күрсәтим әле. Безгә әле кечкенә түгәрәк тә кирәк булыр. Һәм аны урталай кисәм. Менә шулай. Һәм инде шулай тәгәрәтеп розаның таҗларын ясыйбыз. Менә шулай. Һәм бу төбен шулай чеметеп куябыз. Менә шундый безнең бекесе була. Таҗларын туздырабыз шулай матур иттереп. Менә ничек сезгә, хөрмәтле дусларым. Менә шулай безнең роза чәчәге булды. Монысын шулай әзрәк алып, әрәм китмәсен инде, монардан тоже кечкенә генә булса да розалар ясап куйыйк әле. Менә шулай. Безнең инде әле тагын менә мондый ниләр бар. Шундый матур кискечләр бар. Һәм аларын да ясап куйыйк әле. Камырыбыз калды. Хәзер тагын җәябез. Әлбәттә, инде күп Чәчәкләр ясыйм дисәң, фантазия кирәк инде һәрбер хуҗабикәгә. Менә үзем ясыйм, үзем уйлыйм, ничек иттереп матуррак ясарга сезгә, ничек күрсәтергә диеп. Менә хөрмәтле тамашачыларым, менә күргәнегезчә, мичем минем кызып тора, 180 градуска куйдым. Һәм инде бәлешебезне аннары анда куярбыз, Алла боерса. Менә шундый Безнең опа. Ага. Һәм инде бәлеш кырыйларына шулай куйыйк әле без аны. Шундый матур, менә шундый чәчәкләр. Элек инде безнең элеккеге, элек әбиләр болай иттереп, матур иттереп бизәми иделәр инде. Хәзер инде без менә шулай матур иттереп бизибез, табынга куярга тырышабыз. Әбиләр матур иттереп шулай куя иделәр дә. Эй, минем менә мондый кискечем юк, эй, бына булмый инде диеп бер дә аптырап тормагыз. Менә түгәрәк стакан бар, шундый кечкенәрәк объемлы барыбер савытлар бар өйдә. Менә розаның ничек ясаганын күрсәттем, шундый кечкенә розалар да ясап куйсагыз бик әйбәт була. Бәлеш инде ул, ничек булса да, бәлеш инде ул. Анда син чәчәкләдеңме аны, иң мөһиме аның ите тәмле булсын, эче тәмле булсын, шулпалы булсын. Иң мөһиме шул дип уйлыйм мин. Әлбәттә инде, зур бәлеш менә шулай табадан биек иттереп торырга тиеш. Шуңа күрә аның исеме дә бит инде зур бәлеш. Менә кайбер төбәкләрдә бәлешнең төбен кисеп, чашка тәлинкәсе белән кисеп калдыралар. Минем беренче китабымда мин шундый э, ысул белән бәлешне сезгә күрсәткән идем. Ә монсын инде менә шулай гына күрсәттем, болай да бик тәмле була. Менә алай ниткәндә шулпа агып чыга. Ә алай ясаганда инде аның шулпасы агып чыга, ул бик матур булып күренми. Ә болай пешергәндә инде шулпасы белән тәмле иттереп, тәмле һәм затлы бәлеш була. Менә инде, хөрмәтле милләттәшләрем, шундый матур бәлешебез безнең ясалды. Хәзер инде аны кайнар мичкә куябыз. Минем инде, без әле аңа шулпа да салабыз. Шулпаны сияктән кайнатып куйдым. Менә Аллага тапшырдык. Бисмиллахи рахмани рахим. Көтәбез инде хәзер. Менә, хөрмәтле милләттәшләрем, студиябезгә тәмле исләр чыкты. Менә шулай бәлеш һәрбер йортта шулай пешсә, әлбәттә, татар табыны да, татар халкы да һәм безнең гореф-гадәтләребез дә югалмас. Бисмиллахи рахман рахим. Хәзер без аны алабыз. Хәзер инде шулай бекесен алабыз. Бәрәңгесе дә пеште. Һәм инде без аңа шулпа өстибез. Шулай бекесен явып, тагын бер ун минутка мичкә куябыз. Менә шулай. Менә Аллага шөкер, бәлешебез әзер булды. Хәзер инде мичтән алабыз. Бисмиллахи рахман рахим. Әлбәттә инде, бәлешне ачканнар. Олы кешеләр, әниләр, әбиләр анда гаиләдә нинди олы кешеләр булган, шулар бәлешне ачканнар. Менә инде бездә хәзер бүген инде олы кеше мин. Менә шулай аерым. Сөбханалла, сөбханалла. Менә шулай капкачын куябыз. Һәм инде бәлешне шулай бирәбез. Тетелеп киткән бәрәңгесе шундый тәмле пешкән. Менә шулай бик тәмле иттереп бәрәңгесе, ите пешкән менә шундый. Менә, хөрмәтле тамашачыларым, безнең бәлешебез әзер булды. Ашларыгыз тәмле булсын. Аллаһы Тәгалә сезгә исән, озын гомерләр биреп, тәмле ризыклар гына пешереп ашарга насыйп итсен. Татар табыныннан аерылмагыз, бергә булыйк, бердәм булыйк!